Здравствуйте. Здравствуйте. Сәрия Варламова ел сайын зейнің шатлық социаль тернекләндіру үзәгіне саулығын нығыту үшін келен. Жәйкіні ковид йоқтырып ауырғаш сулышы қысылып интеге ауыл. Үзәктәгі замажа махсус ваннаның файдасын бір-екі қабыл итудән соң тойған. Июль айында ковид белән чирләгән идем. Шуннан соң мин даже икенче этажга да менә алмый торган, минем одышкалар башланган иде. Монда килгәчтә менә уже берничә курс алгачтан, әлхәмдүлилләh шөкер, әйбәт булыша. Құры углекислый ванна вакытында тән күзәнәкләре аша организм углекислый газ белән туендырыла. Әлеге процедураның бигрәк тә коронавирус белән авырган кешеләр өчен файдасы зур. Кан әйләнеше, симерү, йөрәк кан тамырлары авырулары, бронхиаль астма кебек авырулардан булыша дип белгечләр. Сухая углекислый ванна бик файдалы давалау ысулы дип әйтер идем мин. Ул тын юллар өчен бик файдалы, тән ширләренә бик файдасы күп аның. Узган елның көзендә социаль тернекләндерү үзәге 600 мең сумлык грант тотып, махсус ваннаны алуга ирешәләр. За счет него мы выиграли грант и приобрели на средства гранта сухую углекислую ванну, которая пользуется большим спросом. Тем более вот сейчас, в данный момент, это очень актуально. Шатлык үзәгендә хәзерге көндә 30-га якын кеше сәламәтлеген ныгыта. Зәйдән генә түгел, күрше шәһәр районнардан да килүчеләр күп. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.